Һәр иртәдә кулына эш коралын алып, Назим Минхажев игелекле гамәлне башкара. Изге күңелле абзый хәрбиләргә дисбеләр ясый. Менә тизәбез менә шулай берәү санап. Гади сәйләннән түгел табигый материаллар, урман чикләвеге, хөрмә җимеше тешләре Мәрьям ана орлыкларыннан тезә. Соңгыларын исә табу кыен, аларны Казан якларыннан махсус кайтарткан. Беренче энә белән тишеп утырдым миннән һәрберсен. Авыр һәрберсен алып энә белән пассатиш белән нитеп этеп. Аннар уйлап чыгардым, шушы шурупа верт белән. Менә шушы шурупа верт белән утырам инде рәхәтләндереп. Беренче ясадым 100леләр 99 штуклына. Ул озын улы була инде диаметры. Аннары көчтем бөтенесендә 33леләргә. Дисплейлар тезү буенча Назим абыйның тәҗрибәсе бар. Ясаганнарын бүләк итә, Коръән ашларында ашатып калалар. 108 тәсбих ясап хәрбиләргә җибәргән инде. Хәзер тагын 100-ны тезгән. Материал булса ясаудан туктарга уйламыйм әле ди. Ә сугышчылардан килгән рәхмәт сүзләре тагын да рухланып эшләргә көч бирә аңа. Рәхмәт сүзләре ишеттем. Үзебезнең авылның WhatsApp-ка җибәрде. Назим абый әйберләрен килеп җитте. Шундый күңелем булды. Рәхмәт бик зур дип, менә шундый минем ишуда күңелне, дәртне күтәреп җибәрде. Ну, күзләремнән яшьләр чыкты. Шыкмай кечкенә булса да, авылда хәрбиләргә бик зур ярдәм җыела. Окоп шәмнәр ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, башка кирәк ярагын туплыйлар. Шушы көннәрдә генә тагын 200 мең сум акча җыеп тапшырырга да өлгергәннәр. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.